Жаза. Жанны тырнар андый жаза барын шайтан құлағына кім әйткән? Қолдан түшмәс аппақ қағаз беті бармағымны кисті кинәттән. Үз-үземне білмей үзгәләндем, шынлап үнсіз қалдым бірауық. Қанлы яуда алған насип яра, сыздар идем икән бұлай ук. Әрле-бирле йөрткән әрнүләргә вөҗдан сықрануы өстәлде. Төрле әмәл табар язмыш ханым, нигә әле шулай үч алды? Кичекмәстән ачы кисәтергә теләгәндер миндәй кылтымны, иман нуры сеңгән кәгазь йөзен пычратырлык гөнаһ кылдыммы? Каныккандыр бәлки күңелемнән түгелмичә калган шигырьләр, очраклыга санап юаныйммы? Кырыкмаса кырык шигем бар. Ишарәле гөнаһ шомлыгына каршы туру юлын кем тапкан? Кулдан төшмәс аппак кәгазь бите бармагымны кисте кинәттән.